Кайнатма. Безне радио тыңлаучыларыбыз бар монда име, һәм аларны синең кыяфәтен белмиләр, битне күрмиләр. Шуңа күрә синең йөзеңдә иң күренеп тора торган ул миң име. Син менә ул миңне яратасыңмы? Син аны ничек карыйсың? Кичне чактан нинди фикерләрең булган иде? Мин аны турында вообще уйламыйм. Уйлаган вакытларың бар имес менә яшүсмер чагында? Юк. Ниме? Чынлап? Ну, минем туганнан бирле бар. Һәм мин аны оның турында уйламыйм. Бармы соң мин шундый бит инде холыксыз, шуннан башлыйм сөйләшүне, име? Чөнки мин әйткәндә синең образыңа шундый туры килә, һәм сине кемгәдер образың сөйләгәндә, искә төшергәндә, Гүзәл Гарипов дип белмәсәләр дә, әйтәм, шундый матур миңле. Диләр дә аңлыйлар. Аңлыйсыңмы? Сине шул миңсез инде күз алдына китереп булмый, чөнки ул синнән дә синең тумышыңнан. Димәк, син аны кабул итәсең, юк андый моментлар. Син аны каплап йөргәнең булмадымы таныклар белән? Юк, но мине 9-нчы класста альбомга төшергәндә аны фотошоп итеп куйганнар иде. Ниме алып куйган, ты фотограф үзең ничек белмим? Мин башта карадым, дип әйтәм, мин кайсың монда? Ну, танымадым инде үземне. Шундай бер булганы бар. Демәк, аңа фотографка охшамаган, син үзең кабул итәсең. Мин белмим дөресен. Булса, теге мәктәптә үртәмәделәрме балалар, юкмы шундый яхшы вакытта яшәгәнсең икән? Ну, белмим, бәлки мин кыяфәтем усал булгандыр. Бәйләнеп тормаганнар, белмим. Юк, мин мәктәптә мәсәлән губа шлёпка дип йөртәләр, иреннәрем зур булганга күрә, һәм минем комплекс туып, мин иреннәрне кысып сөйләшә торган гадәтем бар иде. Шулаймы? Шулай хәтерлим. Ну, кичкенә балалар кайбер чакта карыйлар, белмәгәннәре. Анда сорыйлар, нәрсә синең битеңдә? Шулай, абылай әйткәннәре. Мин шат син мондый сорауга җиңел генә җавап биргәнеңә, шуңа күрә бу мине шатландыра. Безнең синең белән бүген тема ул бәхет һәм рәхмәтлелек. Аны сүз бармы рәхмәтлелек? Благодарность. Рәхмәтле булу. Рәхмәтле булу турында сөйләшеп аласы киләдер синең белән. Менә бәхет сүзен ничек аңлыйсың син үзең? Син инде кыен сораулар алып килгәнсең. Ну, элек мин уйладым бәхет, ул шундый сингә шундый шат булып йөрисең дип. Ә хәзер минемчә бәхет ул ниндидер бәлки терәк булу һәм ниндидер кирсенчә теге эйфория түгел, ә ниндидер шундый тигез рәхәт чакмысың инде менә шундый. Кеше белән һәрвакыт үзе белән була торган. Ниндидер начар әйберләр булса да, барыбер кешенең ул эчке халәтендә кала. Син әйткән менә шундый тынычлык дибиме? Менә мин бер мизгел шугатлык кайгырудан куркып, менә кайгыру хисеннән име, мин аны каплый башладым да, теге мәрхәмәтсезлеккә барып җитте ул. Мин еламыйм, мин кайгырмыйм, менә шундый теге тыныч мин, гел тыныч. Ниндидер авыр хәлләр барлыкка килә име, ә мин барыбер шундый булып калам. Һәм мин сиздем, менә бу парабола бит инде, менә тигезлек бар. Һәм мин кайгыны әзрәк кенә нольга китердем име, һәм минем сөенүем дә шулай төшә башлады. Мин сөенә дә алмый башладым, һәм кайгырмый да. Эмоциялар бөтенләй юк. Шуңа күрә менә минем өчен бәхетне тою ул рәхәтләнеп елау име, һәм кирәк вакытта рәхәтләнеп көлү. Менә шундый менә параболаның мондый булган булса минем өчен ул менә шундый бәхет хисен дә сизә алырмын кебек тоела. Ну, психологлар әйтәләр бит, бөтен эмоцияларында кеше яшәргә тиеш, үзен аркылы уздырырга тиеш дип. Психологлар оңгыра түгел инде бар име? Ну, инде шундый киңәшләр бирәләр. Һәм мин менә үзем ышанам, һәр кеше дөньяга бәхет эзләр өчен килгән дип. Менә бәхет табыр өчен. Һәм без барыбыз да бәхетле буласыбыз килә. Ләкин менә бер-бер очрашканда без үзебезнең бәхетебезне өстенрәк куеп, калган кешенең бәхетен кайгыртмый башлый торган мизгелләр аркасында менә мондый авырлыклар барлыкка килә безнең дөньяда дигән фикергә килдем мин. Кызык. Ну, бәлки кеше бәхетле булып туадыр чыннан да. Ну, балалар үтенә ничектер дефолтны бәхетле. Алар ниндидер авыр кичерешләр булса да, алар барыбер ничектер бер тигез бәхетле. Алар шатланалар, эчкерсез була беләләр. Ниндидер теге эзләнүдә түгел бит алар. Аннан соң инде үсә төшкәч ниндидер проблемалар кешене баса төшәмесең, бәлки шундый нәрсә бардыр. Бәлки кирсенчә кеше кире бәхетле булырга, кайтырга тиештер шул халәтенә. Бала чакка, бала чак хисләренә име кире кайтырга һәм бәхетле булырга төрле мизгелләрдән. Мин үзем әйтәм, менә көн дәвамында үземә сорау куям, ә син бәхетлеме хәзер? Дигән сорау белән мин үземне туктатам. Чөнки
кошак сен шыннан да сүйүнө бересиң, рахаттана бересиң эми. Бәхет булмаска мөмкин ул мезгилде. Асырамыйча аны билип булмый кебек тоела. Әйе. Сен өчен бу темаларга сен сөйләшмисең, уйланмыйсың, рефлексияң юк. Шуңа күрә сен югалып калдыңмы? Нәрсәгә? Мин дөресен әйткәндә, бу бәхет темасын ничек тасвирларга да белмим, чөнки һәр кешенең үзенчә бит инде ул барбер бәхете. Мен шуңа күрә сорап бит, син өчен бәхет нәрсә ул? Син эмоциональ тыныч булу. Әйе, тыныч бул. Эмоциональ тыныч түгел, ә ниндидер ничек булса да эчке яктан тыныч булып калу. Тыныч һәм ул тынычлык ул позитив якка таба. Теге тыныч ул колны теге кушып, былайтыр бер нәрсә эшләмичә утыру түгел, ә ниндидер тыныч, рәхәт шундый хәлят булу дип уйлыйм мин. Менә бәхет булсын өчен сиңа тагын кемдер кирәкме яныңда? Бәхетле булып тоер өчен үзеңне. Гомумән мин бер үзем булсам да үземне бәхетле итеп хис итәм. Минем янымда ниндидер теге ихлас үземнең кешеләр булса, әлбәттә мин үземне бәхетле итеп тоям. Әгәр дә ул кешеләр минем янымда булмаса, барыбер ул хәлят саклана дип уйлыйм. Әнә соңгы тапкыр менә син үзең качан үзеңне мин менә бу мизгелдә менә хәзер бәхетле дип уйлаган моментын хәтерлисеңме, яки хәтерләмәсәң, бәлки ниндидер якты моментыңны шундый тормышыңда менә булай булганда мин бәхетле идем. Кемдер күп ушакта әнә ана булган кызлар әйтәләр инде, менә бала тапкачты, менә шул мизгелдә мин үземне шундый бәхетле итеп хис иткәнем дип сөйлиләр. Ну менә бала тапкач мин үземне ничектер бәхетле итеп хис итәм. Әйе. Анда нинди хисләр булды? Бернинди дә. Бушлык. Ну мин бернәрсә аңламадым. Ярар, хәзер минем бала бар. Ну бит ниндидер яңа кеше, аңа син өйрәнәсең. Аннан соң менә бер кадәр вакыттан соң гына инде теге ул үсә төшкәч, сөйләшә башлагач, ниндидер теге анда аның яктан да ниндидер контакт барлыкка килә башлагач, мин уйладым, о, минем бит улым бар икән, анда карале ничек икән, чыннан да мин бәхетле. Менә ниндидер шундый минем бер фикер булып алды. Ләкин ул бала тапкач та мин баламны күрдем дә һәм күккә очып киттем түгел инде. Бәлки калганнар чыннан да алдап сөйлиләрдер аны. Мин белмим дөресен әйткәндә. Бәхетле булырга тиеш бит инде мин бала тапкачтын. Шуңа күрә мин бөтен кешегә дә бәхетле булдым дип әйтәчәкмен дип бәлки. Социум әйтә бит инде сиңа, ана булу бәхет дип инде сөйләгәч. Әйе. Юк, ул бәхет, ләкин ул минемчә бөтен кеше дә аны менә хәзер баласын күрде дә тойды түгел инде. Ну, гомумән бала табу ул бит инде бик рәхәт әйбер түгел. Ну, ул катлаулы процесс, ул бит инде теге яңадан белмәм дә теге дөньяны күреп кире чыккан төсле бит инде ул. Дөресен әйткәндә. Но минем мәсәлән иптәш кызларым бар. Мин баламны күрдем дә, һәм шундый эйфорияда калдым да, һәм менә һаман шул эйфорияда йөрим дигән. Бәлки ул ничектер гормоннар белән бәйледер. Монда әйтәләр бит окситоцин, шул гормон. Әйе, шул гормон барлыкка килә дә. Мин бик күп еллар алып барган идем акушер-гинекологка аккаунтына. Һәм ул әйтәләр, менә шул гормон янында, гормон чыга хатын-кыздан име, кем аның янында бар, шул да кешеләрдә ул гормонга эләгәләр ди, бөтен кеше эйфорияда. Һәм еллар узгачтын да миңа гөр шул менә кызлар, тапкан хатын-кызлар киләләр дә мине яраталар әле дә. Ел сайын киләләр ди миңа бүләкләр белән. Чөнки мин аларга шул гормонга эләккәнмен һәм аларны үзләрен хис итәләр менә якын кеше итеп мине ди. Әйе. Менә шул сөйләгәнне хәтерлим, шуңа күрә кемнәрнең дә шуннан да шул гормон чыгып. Ну бәлки аларның шул ук моментта чыгадыр ул гормоннары. Минем мәсәлән алай булмады һәм алай булмаган кешеләрне мин беләм. Ләкин андай эйфорияда йөргән кешеләрне очратканым бар. Шуңа күрә минемчә теге универсаль җавап юк. Анда булды да мин бәхетле булдым дигән. Аса икенче, бәлки, соравым шул кала инде бәхетле итеп хис иткән мизгелең. Ну, мизгелләр алар бит теге вакыт булып торалар, кичкенә генә мизгелләр. Мәсәлән, мин бер көнне минем шундый бик якын аралаша торган остазым бар. Прагада мин дизайн мәктәбендә укыганда, без аның белән бик якын аралашып калдык та һәм ниндидер сораулар булса, мин аның белән сөйләшәм инде вакыт. Һәм мин аның белән бер көнне сөйләшкәндә, мин уйладым, карале, менә инде үзем уйлап куйдым инде. Менә мин бүген анда үзем теләгән эшне эшләдем. Миңа ул бик ошады. Кешеләр миңа шәп фидбэк бирделәр. Хәзер мин менә шундый укытучым белән сөйләшәм. Ул миңа шундый шәп фидбэк бирә. Анда бала садикта. Анда белмим, кояш шундый шәп яктырта. Инде шундый мизгелдә үзеңне эчтән менә шундый инде рәхәт, бәхетле итеп хис итеп аласың. Ну менә минем шундый
шундай ысул бәхетле итеп хис итүне. Боласайт булганда, боласайт табылды. Мен шул сүрүс кигәни. Күмне хәзер күрәм кыска видеолар төшүләр инде әниләриме, 2 балалы, 1 балалы әниләр. Һәм алар, мәсәлән, е әниләренә калдырганда баланы, е иренә калдырганда баланы, алар шундый кызык итеп төшүләр. Когда там ребенок остался у моей мамы, дип сөенә мин диме. И мин иштегән уйлыйм, син нәрсәгә бала таптың? Шайтып икенче кешегә баланы калдырып сөенеп өчен калдырдыңмы син аны? Мин аны бик аңлап бетермим һәм чыннан да мин комментарийләрдә мин әйткән сүзләрне табам, мин әйткән фикерләрне. Аңлыйм әлбәттә, ана кеше ул ара, ләкин инде шулай баланы кешегә бирдем дип сөенеп видео төшерерлек микәнни инде ул дип уйлыйм иштән генә. Минем анда видео төшергәнем юк. Ләкин мәсәлән, минем очракта безнең бала калдырырга кеше һәрвакытта да юк. Ну, безнең анда юк, мәсәлән, әби килде, утыр, анда юк инде. Еш кына безнең передай другому, анда икебез дә без теге графикны үзебез төзибез ирем белән һәм кайбер чакта ошай була инде. Ул минем белән, аның белән, ана минем белән, аның белән. Ул шундый безнең ассистент кебек инде кайбер чакта. Шуңа күрә, әгәр дә анда кем беләндер калдырып торган мөмкинлек була икән, ул бәхет чыннан да, чөнки ул еш була торган әйбер түгел. Һәм син анда ниндидер көнне бер үзең генә кайдыр барып чәй эчеп утыра аласың икән. Чыннан да бәхет. Әгәр дә синдә анда әйбер юк икән тормышыңда. Кайнар чәй ичү дип әйтәләр әниләр. Әйе, Кайнар тыныч чәй кына. ичү, тыныч кына. Ул шундый бәхет дип әйе. Ансы бар. Кайнатма. Дуслар, сәлам. Мин исмем Ләйлә Лирон. Сез карыйсыз, я тыңлыйсыз Кайнатма подкастын. Бу подкастны без Болгар радиосы һәм Yummy Music Label бергә эшлибез. Безгә монда подкастка киләләр сәләтле һәм билгеле кешеләр. Бүген дә безгә кунакка Гүзәл Гарипова килде һәм ул иллюстратор. Менә Сәлам. Карале, син әйтеп киткән миңа менә күптән түгел генә син Йолдыз Миңнуллина белән бергәлектә китап чыгаргансың дип. Ничә тулы ул? Без аның белән 2 китап чыгардык. Аның тексты белән минем рәсем. Һәм менә шул. Беренчесе Ай кызы Зөһрә, Ай кызы Зөһрә. әйе, икенчесе Мурат һәм Мәчет дип аталган, ул инглизчә чыкты Cat Puzzle дип. Име? Әйе. Ул Йолдыз инглизчәдә язамыни? Юк, без тәрҗемә иттек. Һәм узган елны ул Италиягә күргәзмәгә барды. Ул анда җиңде, финалга чыкты. Һәм бастырылмаган 100 иң яхшы китап дигән стендта анда күргәзмәдә катнашты. Мин сестрим бу сорауны, чөнки менә син бит инде барыбер менә безнең татар тусовкасында билгеле кеше. Әйтсәң, менә Гүзәл Гарипова дип әйтәсең име? Кеше әйтә инде. Кем әле? Әйтәм, ну Гүзәл Бану. Гүзәл Бану дисә, Гүзәл Бануны беләм. Мансым белә, бөтен кеше аңлый, белә. Менә ничек син килеп беләктең менә безнең тусовкага? Безнең дип әйтәм инде. Каян беләсең син йолдызларны, менә егетләрне? Куталы сорау. Ну, беренчедән мине күп кеше минем исемем Гүзәл Бану дип уйлый икән. Берсендә бер мәктәпкә барган идем, балаларны анда укытырга инде. Ну, теге алмаштырырга укытучылар килмәгән. Мен әйтәр, бу Гүзәл Бану апа Гарипова әйтәм. Исем Гүзәл. Бануны стилер, Гүзәл Бану. Әйе, алар минем исемдә буйлар аны, паспортта да шулай язылган дип уйлыйлар. Үзгәртәсе инде хәзер. Так, ничек электем? Белмим, ул бит инде үзеннән үзе килеп чыккан әйбер. Юк, менә мәсәлән бар Илдан дигән егет име? Әйе. Сен беләсең. Беләм. Илдан сәлам. Илдан сәлам. Һәм ул име ничек килеп әйткән, сәләттә булган егетләр белән. Әйе. Без киттек ди, Валиев белән, Ислам белән анда таныштык ди, и шуннан китте ул ди. Белә, синең бит ноктан булырга тиеш, каян син кем белән беренче танышып киттең дә, шулай кирип киткәнең. Мәсәлән, Йолдыз белән без таныштык Юлбасма нәшриятында эшләгән вакытта. Аңа кадәр теге заочно гына таныштык. Аннан соң, ну, булай мәсәлән, мин форум өчен әйберләр эшләгән бар иде. Яшьләр татар яшьләре форумы. Волонтер буларакмы, я дизайнер буларакмы? Бик күптән минем анда стикерлар ясаган бар иде. Бу күптән инде 10 ничә ел элек. Аннан соң нәрсәдер без ясаган идек юл күрсәткеч бергә алар белән печән базарынамы соң, иң беренче печән базары, ялгышмасам инде. Кисек баш буенча. Менә соң хәтерлим. Менә шунда син бит барыбер ничектер форумга килеп эләгергә тиешсең. Ну, форумга мәсәлән мине чакырган иде Гүзәл Низамова, хәзер Маликова инде, ул Гонконгта яши. Ул мине чакырган иде анда. Ничектер әйткән, менә анда кеше эзлиләр, менә юл күрсәткечне кемдер бизәлешен ясарга тиеш, әйдә син бар дип инде. Мин әйтәм, ну ярар, әйдә барып карыйк дип. Булай ничектер теге шапочны аралаша идем инде мин кешеләр белән төрле яктан. Но булай мин мәсәлән үзем сәләттә дә булмадым.
Үзем Мишода туып үстем. Бәлки ул икенче гимназия һәм совет кешеләре ничектер бер моментта берләшәләрдер төрле Син шәһәрләрдә. икенче гимназиядә укыдыңмы? Мин икенче Укымадым. гимназиядә укыдым, ләкин Шолода. Ул да Чаллыда. татар гимназиясе, но мәсәлән Рәдифанда укыган Кашапов. Ничектер ул менә бер үк кешеләр бер үк җирдә тупланалар инде алар магнит Чынлап кебек. бит шулай булып чыга бит инде, әйме? Әйе. Без гел бер тирәдә булып чыгабыз да, ахырдан менә берләшеп берләксәң, менә берләксәң, ул безнең тусовкага син аралаша башлыйсың барысы белән дә, бөтенесен белә башлыйсың. Бу шокка тора. Һәм мин шуңа күрә әйтәм бит, кешеләргә татар форумына әйтәм, барыгыз волонтер булып. Кіріп кетесіз де, анан соң бүтүнләй менә тормышыгыз үзгәрәчәк, сез йөрәчәксез, теге билгеле шәхесләр белән янында, сәләтең дә булмаса, билгеле дә булмасаң да, син эзләп йөрисең дә, тиздән син үзең дә ниндидер сәләтең дә ачылырга мөмкин, бәлки үзең дә билгеле шәхес булып китәсең дигән моменты бар. Менә форум дигәннән мин мәсәлән нидер теге максат юк. Минем татар тусовкасында буласым килә. Мин мәсәлән андый максат юк. Ничектер үзеннән үзе килеп чыкты. Чөнки андый максатта булган кешеләрне мин беләм. Менә менә алар гел тус итеп йөриләр, мине алмыйлар. Менә минем дә шунда керәсе килә, әйтәм. Ну, син нәрсә эшләп беләсең? Тәкъдим ит, бәлки син белән эшләп карарсың. Алар ничектер шунда туслану өчен нигенә дип карыйлар да инде. Һәм менә аларга анда күңелле, мине алмыйлар дигән кебек шундый позиция ишеткәнем бар. Бу инде меркантильный вариант булып чыга инде, әйме? Теге әзрәк кенә мин теге кызыгын гына аласың килә дип, теге авырак моментын, эшли торган моментын күрмиләр булып чыга инде. Ну, бәлки шулайдыр, әйе. Ну, чыннан да менә сәләм бер тапкыр әйтәм, Илданга кунакка килгәндә, Илданның тусовкасы анда инде Ислам Валеевлар, Нурбәкләр, Тәбрисләр, алар белән минем дә йөрисем килә, әйме? Ниндер Илдан йөрим әйтәм. Мине алмыйлар. Эштән генә уйлыйсың бит инде аны, әйме? Син алайса шул категориягә керәсең инде. Һәм син нәрсә дидең, мине алыгыз? Юк, үзенә үзе вакыт үзгәчтен, әзрәк кенә үзенне күрсәткәчтен, сине үзеннән үзе чакыра башлар икән. Шуннан да әзрәк кенә түземле булырга кирәк, һәм шуннан да бирелеп, именно тусовкага керү түгел, менә татар мәдәнияте өчен нәрсә эшләргә кирәк. Син шулай дип күреп алалар да, дуслашып китәләр шунда инде. Алар барса ачык бит, алар барсы да ачык аралашырга. Ләкин анда бар ниндер фильтр бар. Ну, бардыр инде алай кеше ничектер бит инде бер-берсенә тәңгәл кияргә тиеш. Сез Йолдыз белән тәңгәл килдегез инде, әйме? Ну, эш мәсьәләсендә, әйе. Ну, мәсәлән, бу Мурат китабын, ул ничектер үзеннән үзе мәсәлән килеп чыкты. Ой, кызы Зөһрә дә ул күрде рәсемнәрне. Мин моңа текст язам диде. Ничектер үзеннән үзе инде шулай. Теге сорарга да, нитәргә дә кирәк булмады анда. Без синең белән бәхет турында сөйләшәбез бит инде бүген, әйме? Һәм менә син үзең рәсем ясаганда, кіріп кетесің менә шундый бәхет хисенә. Я нинди хисләр синең башыңда ул мизгелдә? Рәсем ясаганда мин үземне 100% бәхетле итеп хис итәм. Айрыша мин үзем теләгән әйберне ясаганда, ну менә бер нинди теге максатсыз, дедлайнсыз, булай гына менә үзем телим, үзем ясап торам, мин шуннан да үземне бәхетле итеп хис итәм. Һәм мин күптән түгел генә дөресен әйткәндә моны аңладым. Минем ничектер теге бер ара, бу ел башында шундый күп эш ничектер йөлде дә, һәм мин бер ара нәрсә җитми миңа, нәрсә җитмәсен. Һәм әйтәм, мин бит күптәннән утырып рәсем ясаган юк, менә үзем теләгән әйберне дип инде. Шуннан соң утырып рәсем ясаган, шунда рәхәт булып китте. Шуннан да бит үсә бара, менә гаилә булгачтан, әйме, бала тугачтан иҗатка вакыт калмый. Аңа бит түләмиләр инде. Иҗат бит инде ул шундый киң понятие ничек булып татарча. Киң әйбер. Әйбер дип әйтәсең дә. Киң әйбер, шуңа күрә теге иҗат та түгел ул, менә максатсыз процесс өчен генә нәрсәдер эшләү дип аңлатасым килә. Менә шундый рәсем ясау, теге ниндидер, мин хәзер анда ниндидер зур картина ясыйм түгел инде. Анда хәзер кемнедер шаккатырам, андый бөтенләй андый уй юк. Менә утырасың да, хәтта менә теләсәң нәрсә ясасың, телисең анда менә аяк киемнәре ята, утырасың, ясасың, ул процесс өчен генә. Менә минем мәсәлән анда карандашларым бар яраткан төсләре, ниндидер фактуралары миңа ошый. Мин шулар белән ясыйм, миңа менә ул процессы үзе ошый. Мин аны хәтта белмим, нәрсә белән бетәчәк ул. Ясап бетерәмме мин аны, юкмы? Менә шул процесс мине шундый үзенә кертеп җибәрә дә, һәм ушуннан да менә миңа нык кирәк әйбер икән аңладым мин. Сиңа кем әйтте син ясый беләсең дип? Беркемдә. Кашан синне чыннан да менә рәсем ясап, карьера ясап була дигән фикер кашан килде?
Ну, әгәр дә иң башыннан башласак, мин кечкенәдән нык күп рәсем ясый идем. Ну, әни әйтә, просто без кагаз биреп тора идек тә, һәм берничә катнашмый идек инде. Ну, минем әтием рәсем ясарга ярата иде. Мин аңа әйтә идем, әти, миңа куян ясап бир әле, әти, миңа ат ясап бир әле. Шулай итеп, тинтерәтеп бир иде миндә аны. Анан соң ул бер чакны әйтте, ярар, син миннән әйбәтрәк ясыйсың, әйдә үзең яса, дип, мин аны ничектер менә на потоке ясый идем инде менә шулай бер дулкында. Бик күп ясый идем мин. Һәм шуннан соң теге мәктәптә укыганда, минем партадаш бер дус бар иде, Фәрхәт Магзанов, Фәрхәт сәлам. Вот, и бу кайдыр йөри башлады бер папка күтәреп инде. Мин әйтәм, син кая йөрисең? Ул әйтә, мин декоратникка йөрим. Әйтәм, син барсың анда, анда рәсем түгәрәк. Әйтәм, мин син белән барам. Мин аңа ярып бардым да, 2нче класста шунда ясадым да, әнигә әйтәм, әни, мин рәсем түгәрәгенә йөри башладым. Ул әйтә, син кайдасың? Әйтәм, менә шунда, ну, ярай, йөр ди инде. Шулай йөреп киттем мин. Түләүле соң ул бушка идеме? Декоратник. Минемчә, бушка булгандыр инде ул декада бит инде анысы. Анда бик сәер түгәрәк итерсең икән, мен хәзер искә төшерәм. Ну, индидер. Но миңа ошый иде ул. Аннан соң ул ябылды да, һәм мине музыкальныйга биреп карадылар. Ул бик уңышлы булмады. Ну, әти әйтте, Аллага шөкер, без фортепиано сатып алырга җитешмәдек. Аннан соң миңа апа бер Дина апа миңа әйткән иде, минем троюртным булып чыга инде ул. Әйдә рәсем мәктәбенә барып карыйбыз дим, әйтәм, ярар, әйдә. Бардык та, ярар, без сезне алабыз. И шулай мин йөри башладым. Һәм миңа ул бик ошый иде. Һәм мин анда 7 ел йөрдем. Кеше бит 4 ел укый рәсем мәктәбендә, ә мин йөрдем дә йөрдем, миңа анда бик ошый иде. Мине кумыйлар, мин йөрим дигән. Әйе, но мин инде карьера турында уйламыйдым. Йөридем һәм мин уйлыйдым, мин медик булырмын дип. Мин дә медик буласы кеше. Шаймы? Ә син инде юлны аласы килгән медицинада? Белмим. Но минем гаиләдә медиклар күп, мин шуңа медик булырга уйлаган идем. Менә хайваннар бар бит, теш бар, гинеколог бар, хирург бар. Кешеләрне инде дәваларга, ә булай конкрет минем юк иде башымда уем. Кызык бит ул чыннан да кешеләргә менә сән чөнки менә мин хәзерге вакытта рәсемнәрне белмим. Мин әтибән йөргәнем эшкә индеме? Анда мин Фәрит Муллаәхмәтне беләдерем. Син беләсеңме аны, Фәрит Муллаәхмәтне? Ну, таныш түгел, но беләм кем икән. Сават күперенең иллюстраторы. Әйе. Мин аны рәсемнәр шундый яратадыр. Менә минем өчен ул инде калькалаштырып куясың өстән име кагазындан Фәрит Муллаәхмәтнең йөзләрен шундый матур булалар яның. Әйе, хәтерлим аны. Бар тагын берничә авторлар, аларның рәсемнәре классик түгел, алар ничектер куркыталар имен. Сават күперендәге рәсемнәр куркыткач түгел балаларны име. Ну вот анда ниндидер шундый рәсемнәр бар. Фәрит абыйныкы миңа шундый ошыйдыр. Һәм шуңа күрә әйтәм бит, андый кешеләрне мин хәзер белмим. Назым ясыймы? Иллюстратор дип әйтеп була инде аны, каллиграф иллюстратор. Һәм синне генә беләм мин. Менә татарлар арасында кемне даими рәвештә ясап, эшләп килүче. Шуңа күрә кешегә кызык булырга тиеш дип уйлыйм мин. Шуңа күрә чын күңелдән күп кеше шакката, менә Ләйдә мине дә чакырды да, мин үз тормышымны турында сөйләп утырам, кешегә кызык түгелдер инде. Минемчә кызык булырга мөмкин. Менә һәр бер геройда. Келишәм. Шуңа күрә ялмыйча сөйләйм, Уялмыйм. Нәрсәдә калдык әле без? Биологиядән олимпиадаларга. Әйе. Шуннан соң 11нче класс җитте инде, миндә хәл итәргә кирәк бит нәрсәдер. Ул чакта ЕГЭ юк иде бит әле. Юк, безнең чорда ярый әле юк. Мин әйтәм, хәзер Бирә алмассың. эшләргә инде кай бара. Баш ватып йөрдем дә мин. Һәм минем барасы килгән инде Мәскәүгә текстильная академияга. Ну, ничектер Мәскәү юк, Мәскәү безгә ошамый диделәр дә инде әтиләр, бик ерак китеп йөргә, тегсепсе дип. Ну, мин үзем дә теге ухатлы ушым китеп анда барасы килә дип әйтмәсем, ну кемдер әйтә, менә текстильная академия, анда әйбәт бар шунда дип инде. Уйлап йөрдем дә мин, миңа апа әйтә. Мин автобуста бер кыз белән кайткан идем. Ул архитектурны да укый. Әйдә шунда кереп кара. Митем, ну ярар иде. Һәм без каникулда бардык та Казанга, мин барып карадым да, митем, ну ярар, әйдәгез, мен архитектурага керәм. Ә минем теге ниндидер барыбер икеләнү бар иде инде, рәсемдә ошый бит инде. Ничә ел анда рәсем мәктәбенә йөреп. Шуннан соң митем, ну бер архитектурага әйбәтрәк булыр дип инде уйладым да, һәм шунда 1 ел анда әзерләнергә кирәк бит керер өчен. Шунда әзерләнеп курсларда, аннан соң анда укырга кирдем мин. Но минем бер качанда башта юк иде фикер, минем анда атаклы рәссам буласым килә, минем рәсем белән генә яшисем килә дигән фикер юк иде. Ул минем хәзер дә юк. Чөнки мин теге хәзер дә параллель рәвештә бик күп әйбер эшлим, теге рәсем генә түгел инде. Һәм шунда архитектурны да укыганда, мин яхшы укыйдым, но мин барыбер параллель рәвештә күп ясыйдым. Нидер, монда иллюстрация сорыйлар, кемнеңдер портретын сорыйлар.
кемнеңдер стенасына нидер рәсем кирәк. Менә шундый нәрсәләр эшләп йөрдем инде мин. Һәм аннан соң инде эшли дә башладым әле мин специальность буенча. Ну, ничектер үзеннән үзе килеп чыкты. Миңа удаленкада эш кирәк иде. Ул чакта удаленкада бик популяр түгел иде эшләү. Һәм мин уйладым, ну, андый формат бит бар, һәм рәсем белән алай эшләргә була дип. Һәм шулай килеп чыкты. Без Прагада яшәп алган идек, һәм Прагада яшәгәндә, шулай уйланып йөргәндә, мин бер көнне курслар күрдем инде. Мин бер дизайн журнал бар, «Как» дип атала иде ул. Чехиядә. Юк, аны рус дизайнерлары чыгаралар, бик шундый менә иң көчле дизайнерлар инде Россиядә. Һәм мин ул «Как» журналын гел укып бара идем. Ул онлайн журнал иде. Миңа шул хәтле ошый иде ул. Һәм мин карыйм, Прагада була курслар. Кемнең дизайн, ну, өлкәсендән сидер интәсе килә. Доп образование кебек инде. Прага дизайн мәктәбе. Теләсәгез, заявка җибәрә аласыз, митем. Карыйм, янда менә шул «Как» журналын эшләгән кешеләр укытучылар, митем. Вообще ничек шулай булып чыккан бу дип инде. Туры килде бу да. Митем, минем барасы килә, миңа кызык бит инде бу нәрсә эшләр, без нәрсә эшләтер микән дә ул кешеләр, нәрсә өйрәтер микән. Мин анда бардым да, һәм миңа анда шул кадәр ошады. Һәм мин менә андагы кайбер укытучылар белән хәзер дә аралашам, бик якыннан. Һәм чыннан да алар менә кыска гына вакыт эчендә ничектер шундый зур күләмле информация биреп, кешене менә гел үзгәртәләр инде. Әгәр дә синдә потенциал бар икән, менә шундый минем өчен яңалык булды инде ул. Һәм шуннан соң мин уйладым, миңа бу ошый, һәм минем бу өлкәдә шәп карыйсым килә дип. Һәм башта мин бай иллюстрациягә кирип китерим дип уйламаган, анда индер постерлар, шундай беләр ясап йөрдем дә мин. Һәм шуннан соң аларда тагын 2нче елга булды тагын шундый курс иллюстрация буенча. Һәм конкретно балалар иллюстрациясе инде. Һәм әйтәм, минем дә барып карыйсы килә. Мин рәсем мәктәбендә укыганда, минем бер кайчан да персонажлар килеп чыкмый иде. Һәм мин уйлыйдым, мин бер кайчан да бернинди персонаж да ясый алмаячакмын. Китап иллюстрациясе минеке түгел. Мин аңламыйм ничек ясарган дип инде. Һәм безнең анда класста Илгиз дигән малай бар, Илгиз булган инде ул. Ул менә шундый тиге бирелеп мультфильмнар ясый иде үзе, ниндидер анда кызык персонажлар булып чыгара иде. Митем, менә Илгизгә бирелгән, мин менә мәсәлән натюрморт ясый алам матур итеп, или бинаны ясый алам төп-төгәл итеп. Менә персонажлар уйлап чыгару, ниндидер хайваннар, ул бөтенләй минеке түгел. Ну, мин кызык өчен киттем бу курска. Һәм минем килеп чыга башладылар алар, ул персонажлар. Димәк, ана ниндидер теориясе бар, сән сер аңлаткандар, күз ясыйсың, авыз ясыйсың, һәм шуннан барлыкка килә персонаж дип. Анда ниндидер теория булдымы? Йә сиңа ничектер космостан мәгълүмат алырга өйрәттеләрме? Каян килә ул персонажлар? Юк, ну дөресен әйткәндә, аның үзенең методикасы бар инде. Күз авыз түгел инде ул, но менә ничек аны, мәсәлән, теләсә кайсы, белмим, теге буяу тама, син ул буяу тамганнан да нәрсәдер ясап чыга аласың. Ну, күбрәк теге креативностьны үстерү кебек инде. Һәм анда безнең бик көчле укытучы килгән иде, Бенджамин Шо дигән, аның китаплары рус телендә дә чыктылар. Самокатта буга ялгышмасам. Аның Аю һәм Аю әти һәм Аю баласы турында бик күп китаплары бар инде. Уларның автобиографиясына нигезләнгән. Ну, бик кызыклы шундый китаплар. Һәм ул үзе бик күп еллар Штутгартта укыткан иллюстрация мәктәбен, анда бик шундый престижный мәктәп бар, бик кыйбат тора. Ул шәхси мәктәп инде. Һәм ташлаган да бу эшне, һәм ана шуны мастер-класслар гына бирә башлаган инде. И менә ул ничектер шулай һәр кешегә туры килә торган киңәшләр биреп, ничектер менә һәр кешенең проектын менә шулай теге үстерергә ярдәм итеп, шулай кертеп җибәрде бик күп кешене. Шуннан соң мин аны менә ул өйрәткән әйберләрне һаман да кулланам, ул һаман да менә яңалык сыман миңа. Митем, булай да ясап була бит әле, булай да карале, менә булай да ясасаң туры килә дип инде. Нидер менә ул теге методлар кебек инде. Теге аласың да берничек бер илһамың килмәсә дә, менә шуның буенча эшли аласың. Менә шундый җирдә булып кайттым да мин шуннан соң менә Ай кызы Зөһрә китабын ясап карадым үзем тулысынча. Текстсыз булып чыга инде. Ул тексты булмады дигән име? Ул текстсыз, мин аны ясадым. Дедлайн кирәк бит инде ясарга. Мин күреп алдым конкурс Болоньяда, китап фестивалендә, анда ел сайын Silent Book дигән конкурс бар инде. Бастырылмаган китап дигән име шул? Юк, Silent Book, анысы башка. Silent это тишинамы? Ул тыныч, тавышсыз китап дигән кебек инде. Һәм анда
аның күләме шикләнелгән, алар бүтән параметрларын язалар, форматы шикләнелгән. Син теләсә кайсы темага, теләсә кайсы яшь өчен ясый аласың шундый китап. Ул рәсемдә генә булырга тиеш, бөтенләй берни текст булырга тиеш түгел. Тышлыкта гына ярый инде. Мин ясап карыйсы килә дидем дә мин, дедлайн буенча мин җитешәйдем һәм менә шул ай кызы Зөһрәне ясап җибәрдем. Ул анда финалга узмады, но анда мин белмичә кенә кешеләр финалга узадыр, чөнки анда менә берничә мең заявка килә бөтен дөньядан. Ул шундый теге бик популяр конкурс, иң зур китап ярминкәләренең берсендә була торган конкурс. Но аннан соң ул китапка менә Йолдыз Миңнуллина текст язды да, һәм ул инде Юл басма нәшриятында чыкты текст белән бергә. Башка төрлерәк итеп, но шулай ул китапның тормышы шундыйрак булды. Но шуннан соң менә ул китапны ясагач, мин уйладым, менә мин чынында китап дөньясына керәсе килә дип. Но мин аны гел теге регуляр рәвештә эшлим дип әйтә алмыйм, чөнки ул бик күп көч таләп итә. Һәм тулысынча бер китапны ясау. Шуңа теге андый эшне даими рәвештә гел эшләгән һәм аннан соң бөтенләй аңа гарык булган кешеләрне мин беләм. Һәм мин үзем дә беләм, әгәр дә ул андый теге на потоке эшкә әйләнсә, ул туйдырып бетерәчәк һәм бернидә аның теге кызыгы да, илһамы да калмый. Чөнки аңа чыннан да күп энергия китә аны ясарга, күп теге фикер, уйлыйсың анда бит инде бер рәсем генә түгел, ә ул теге рәсемнәр бөтенсе бер теге storytellingка җыелырга тиеш. Шуңа күрә теге бик еш алмыйм аларын, но миңа чыннан да ул тема кызык. Китап темасы, китап эчендәге пространствода эшләү менә ул кызык. Сорыйм инде бу сорауны да. Акча эшләп буламы соң рәсем ясап? Рәсем ясап акча эшләп була. Иң күп китергән акча. Но китап белән түгел. Китап белән түгел, Юк. Но менә чит илдә эшләүче иллюстраторлар да, китап белән эшли торган кешеләр, алар барыбер бик күп параллель проектлар алып баралар. Чөнки ул, беренчедән китапның бит үзенең бәясе дә бар. Һәм әгәр дә теге кешегә күбрәк түләсәң, аның бит бәясе дә артачак. Барыбер аның шиге бар инде түләүнең. Мәсәлән, минем монда Италиядә яши торган бер таныш иллюстратор бар. Ул үзе рус кешесе, анда күп еллар яши инде. Аның да әйткәне бар. Мин, мәсәлән, бер китап ясаганчы, мин лучше анда бер Starbucksка бер рәсем ясыйм да, ярты ел шул акчага яшим дип инде. Чөнки монда шәхси бизнеска ясау, нидер теге күп тиражлы анда инде шундай әйберләргә ясау, ул күпкә әйбәтрәк инде һәм кулайрак һәм күбрәк акча китерә. Бармы син шундый проекттың менә моңа 10-15 мең бирделәр дип, мәсәлән, шундый хәтерләп, менә иң зур бәяләнгән, акчалата бәяләнгән проекты менә бу булды дигән. Бу ара мин Швециядагы келәмнәр фабрикасы өчен дизайн ясаган идем. Мин аларның конкурсында катнаштым. Һәм ул гран-при отты да, һәм алар аны сатып алдылар да, һәм келәм итеп чыгардылар. Анда бик яхшы гонорар булган иде. Ничә сум әйтә алмыйсың? Юк, әйтмим, күп. Бик күп. Бик күп. Но ул Европа өчен күп түгел ул бәя. Но алар аны бит саныйлар тираж итеп. Менә алар күпме келәм чыгарачаклар, күпме сатачаклар, күпме ул аларга китерәчәк табыш. Шуның процентын сиңа бирәләр инде шуннан. Юк, алар шуны санап, шуннан чыга гонорар аларның менә шулай. Алар сатып алалар рәсемне дә, һәм аңа хокукларны да, һәм менә шул алга таба ул аларга табыш китерәчәк дип прогнозлап, менә шундый бер юлда күләмле итеп гонорар бирәләр. Мин синең Прага чорыңны хәтерлим, Прагада булган, ләкин минем өчен теге бөтен медиа пространствода син барлыкка килдең, ул Әлмәттә мураллар ясаганда. Син бит анда җир асты күперендә ясаган иң кышыкларны, сары кышыкларны. Аны кеше беләме син ясаганны? Син халык фотога төшеп, Гүзәл Бановныкы дип калдыралармы әле? Әлдә бар бу рәсем. Беләләр, куялар, аны реставрациядылар бу елны. Но ул кырылып беткән иде, чөнки ул бит җир астында, анда бит инде теге суда керә, дым да, кар да, ул бит инде бу ел тормый анда җирдә. Аннан соң да сызгалаган кешеләр дә күп булган инде. Бездә торыктын белән ясап куйган. Шуңа аны быел кешеләр үзләрен теге волонтерлар кебек җыелып, аларны менә шулар оештырып, теге оештыручылар үзләре инде реставрация кебек нәрсәләр ясадылар. Мин ишеткәнем бар, менә анда бер муралны реставрация ясый алмыйлар, чөнки ул иллюстратор хәзерге вакытта безгә килә алмый дип аңлатканнар, миңа аудио килмәсә, монда реставрация ясарга ярамый дип ничектер аңлатканнар. Димәк, синең рәсемеңне синсез дә алар ясыйга, яңарта алганнар инде, диме?
Ну, анда ничек булды? Мин үзем анда бармадым. Минем мөмкинлегем юк барырга ул вакытта. Алар миннән бөтен төсләрен сорадылар да. Теге аны бит инде колерларына сайлап алырга кирәк. Әйе, һәм минем бит аның техникасы булай, ул бик катлаулы түгел. Теге ул ниндидер анда майлы буялар белән ясаган кебек түгел. Анда гади формалар. Әгәр дә теге форманы тигез буясаң, аны реставрация ясап була. Теге шикләреннән чыкмыйча инде. Теге ни кебек түгел инде бер Иисусны реставрировать иткәннәр бит әле, беләсеңме син? Мен булып йөрде. Ниндидер хатын-кыз үзлектән бер Иисус рәсемен ниткән дә инде, реставрацияләгән дә, ул теге до после. Ну, бик популяр мем булып йөрде инде. Юк, күрмәгәнмен күрә. Ну, сезнең, может быть, сезнең рәсемнәр арасында популяр мем Юк, былай гомумән кешеләр арасында. Ну, син аны күрсәң искә төшерәсең инде. Әйе. Ә синекендә аяк чынында төгәл рәсем, төгәл канатлары инде аны мин хәтерлим аның. Ну, кыш инде кыш. Әйе, аның формалары, ул геометрик формалардан ясалган. Шуңа күрә аны реставрациялау катлаулы түгел. Әгәр дә теге кулы дөрес җирдән ясап торган кеше булса, ул аны рәссам булмаса да ярый. Тигез буяса, әйе, ул аны ясый ала. Чөнки мин ясаган вакытта анда үтеп баручы кешеләр дә ярдәм иткәннәре бар иде. Ну, сен бер абзый уза да, һәм анда мин бу шәһәрдә 30 ел яшим, мин үзем дә азаклы рәссам, мин дә шәхси километр идәгез буягыз, менә монда бер түгәрәкне буярга кирәк, монда күзен буярга кирәк. Шулай булышкан кешеләр дә булды, үзләре килеп. Булай менә инициатива белән генә. Шуңа күрә ал теге ниндидер авыр нәрсә түгел, менә аны реставрацияләделәр. Һәм анда тагын бер мурал бар әле минем эскиз буенча. Мин аны үзем ясамадым, ул 9 этажлы бинада. Аны миңа Егор дигән бер егет ясарга ярдәм итте. Яна барсында булган Сабантуй темасына ул. Анда Әлифба дигән шундый урам бар ия. Урам бар, менә шундагы һөнәр дигән сүзгә анда минем бер рәсем бар. Мин аның эскизын гына ясадым. Һәм ерактан кычкырып тордым, сулгара, уңгара, монда күзен башка төскә барырга кирәк дип. Үзем менмәдем, чөнки мин ул чакта авырлы идем. Шуңа 9-нчы катка менеп тормадым инде мин. Сине гафу итер безне аны. Бу проектка ничек килеп киттең син Әлмәткә? Чаллы кызы Прагада яшәп, аннан соң хәзер Казанда яшисең. Прагада булганда мин ясаган идем комикс Татар хатын-кызлары дигән. Ул онлайн Түгүнә чыкты бит Татар. Юк, ул веб-комикс иде. Һәм ул веб-комиксны ясаганнан соң миңа берничә менә шундый заказ килде инде. Бу муралларга ничек эләктем? Анна Нестратова дигән бер хатын бар. Белгеч инде ул менә шул стрит-арт белән шөгыльләнә. Ул хәзер Түбән Новгородта яши буга ялгышмасам. Ул килгән иде сменага. Соң белән таныштык та, чәчеп киттек тә. Безне Гүзәл Физрахманова дигән иҗат белгече таныштырды инде бер аның белән чәчеп утырганда. Ул әйтә, менә Гүзәл бар. Шулай итеп чәчтек тә, ул әйтә, без менә Әлмәттә проект ясарга телибез ди инде. Ул әйтә, синең стеналарда ясаганың бармы? Әйтәм, бар. Нәрсә ясаган бармы? Әйтәм, менә. Ул әйтә, ой, да син безгә бер эскиз ясап кара. Бәлки сине дә алырбыз диде дә. Мин ясадым да, алар әйтәләр, бик әйбәт, тагын берне. Яса, мин башта эшлекләнгән идем, теге әйтәм, минем шундый мультяшнарак чыга бит инде, әйтәм, анда кешеләр шундый теге эпический әйберләр ясалар бит инде. Шуннан ул әйтә, юк, безгә шундый кирәк тә, ну менә төрле форматта булсын өчен. Әйе, менә безгә менә шуннан туры килә диде дә, ул әйтәм, ярар, әйтәгез, ясап карыйк дип. Шул мен дә кирип киттем. Әйтәм бит, синең ниндер сәләтең бар име, кирип китергә, кирип булмый торган җирләргә кебек тоела. Мин конкурс күрдем дә конкурска катнаштым. Мин монда бардым да каләм сатып алдылар. Ну бу бит инде теге эчкерсез, туктаусыз эзләнүдә булганга күрәдер инде име. Һәм син ачык булып чыгасың бит проектларга. Ну мин проектларга ачык, но мин алай эзләнеп йөрмим үзем. Ну ничек дип әйтим, ул бит үзенә үзе килеп чыга. Мин мәсәлән, ул менә Анна Нестратова белән очраклы рәвештә мине язмыш таныштырды дип әйтим инде, белмим. Булай иллюстратор бит әле ул менә үзлектән нәрсәдер эшләсә, ниндидер продуктлар үзе теләп нәрсәдер ясый, аннан соң аны күреп алалар барыбер. Мәсәлән, теге яшь иллюстраторларга еш кына әйтәләр, сез ясагыз, менә үзегез уйлап чыгарыгыз, имештер сез мәсәлән бер инде кроссовкага коллаборация ясагансыз дип. Һәм аны портфолиога куегыз. Үзегез өчен эшләгән. Ну синең бу чыга инде, монда бөтенләй бер ачык. Синең заказчигың син үзең. Әйе. Идеяң үзеңке, сине бер кеше кысалар белән кысмый. Әйе. Күрсәт үзеңнең иҗатыңны. Әйе. Һәм менә еш кына иллюстраторлар шулай кирип китәләр. Аларның портфолио юк, мәсәлән, алар эшли беләләр, ничек аларга заказ табырга. Алар үзләре үзлектән уйлап чыгарып ясыйлар. Ну, ничек уйлап чыгаралар инде? Алар башта уйлар, мин инде элеккәдә үсәргә теләр идем. Мәсәлән, кемдер анда
киім ишин ясарга теле дизайн, кимдер анда кроссовкага теле, кимдер постер теле ясарга. Уйлый да инде башта үзе проект ясап карый, шуннан аны күреп алалар да ул шулай кирип китә инде әкрен генә заказлар дөньясына. Ну, әгәр дә ул махсус ниндидер уку йортында укыса, ул портфолио үзеннән үзе формалаша инде укыган вакытта. Мәсәлән, мин хәзер университетта укытам, анда дизайнерларның портфолиосы җыела бара. Энди университетта укытасың? КФУда дизайн институтында. Энди дәрес? Дизайн проектирование. Шим сиңа остаз булырга? Менә бу яшеңдә иртә бит әле остаз булырга. Я вакыт җиттеме инде? Мин үземне остаз дип хис итәм бит инде. Укытасың бит инде, укытучы, җиттерәсең Әйе. Ну, минем укыту минем тормышта гел бар иде. Мин студент чактан укыта башладым кичкенәләрне. 2008 елдан инде менә Дашка мәктәбендә. Шулай һәр вакытта да минем ул бар иде, параллель рәвештә бер-ике укучы булса да. Һәм мәктәптә дә укытканым бар минем. Аннан соң шулай чакырдылар да, минем теге аспирантурамда бар әле, түгеләнеп бетмәгән. Алар әйтәләр инде, әйдә укытып кара әле студентларны дип чакырдылар да, танышлар, шулай кирип киттем. Ну, әйе, әгәр дә теге иртәдән кичкә кадәр булмаса, әйе. Безнең иҗади кешеләргә бит ни ошамый инде иртән кичкә кадәр эшләү. Әзрәк кенә буш булырга омтылабыз. Менә бер темабыз бәхет булды бит инде. Икенче темабыз ул менә рәхмәтле булу. Ниме? Бу рәхмәтле булуны ничек син аңлыйсың бу терминны һәм шуннан шундый сеш битәс килгән исем мен. Менә рәхмәтле булу. Синдә бармы андый тойгы, рәхмәт әйтеп белү бармы синдә? Рәхмәтле булу кешеләргәме? Күзеңә каратамы, Аллага каратамы үзеңә? Ничек аңлыйсың? Ну, миндә бар андый тойгы. Ну, гомумән, әгәр дә мәсәлән профессиядан китсәк инде, мин менә чит ил заказлары белән эшләгәндә бер ара еш кына нәрсәгә игътибар иттем, анда менә кешеләр һәр вакытта да фидбэк бирәләр һәм рәхмәт сүзләре язалар. Һәм алар аны чыннан да менә ой, рәхмәт сезгә дип язмыйлар, ә мәсәлән язалар. Безгә сезнең проектта менә шушы һәм шушы әйбер бик ошады. Һәм менә сезгә шуның өчен рәхмәт әйтәсебез килә дип, әйме? Ул теге этикетме соң? Этикет аркасында шулай язалармы алар? Ул этикет, но шул ук вакытта ул чыннан да ничектер менә төгәлләнгән кебек инде проект. Чөнки менә бездә еш кына шундый кешеләр бар, алар проект битсә дә сиңа беренчедә язмаска да мөмкиннәр, әле талашып та китәргә мөмкиннәр. Ну, ниндидер менә шундый этикет җитеп бетми инде. Ә анда ул теге норма кебек. Менә рәхмәт. Бу формаль түгелме? Формаль бу тоелмый менә шулай дип сиңа рәхмәт әйтәләр икән индеме? Ләкин формаль йөздән. Чөнки шулай булырга тиеш. Минемчә ул формаль, но икенче яктан минемчә ул психологик яктан кешегә кирәк. Но син ничектер үзеңнең эшеңне төгәлләнгән кебек хистәсең инде менә шулай сиңа әйтсәләр, язсалар, нидер теге фидбэк биреп язсалар. Но төрлечә фидбэк була бит инде. Ләкин менә игътибар иткән бар, чит илдән булган кешеләр күбрәк рәхмәтне барыбер критикага да кыстыралар. Алар аны теге төгәл әйберләр өчен әйтәләр, һәм ул барыбер менә шундый нидер яхшы тойгылар калдыра инде. Теге ул кеше белән эшлисе килә соңыннан. Менә син әйтәсең, кешеләргә рәхмәт белдерү кирәк дип. Мәсәлән, мин рәхмәт әйткәнне кабул итә алмыйм, миңа авыр, мин яратмыйм рәхмәт әйткәнне. Мин рәхмәт өчен эшләмәдем аны дип әйтәсем килә. Мин әйтәм, миңа рәхмәт кирәкми, мин рәхмәт өчен эшләмәдем аны. Ләкин син әйткәнгә мин риза, үземә сизә башладым. Мин калганнар да минем кебек уйлый дип, кешегә рәхмәт әйтмим икән. Алай ярамый. Миңа рәхмәт әйтмәсәләр, мин үпкәләмим дә, белмим дә, хәтерләмим дә. Ләкин үземне тотып ала башладым. Ләйлә карале сибетмә моны. Бу кешегә рәхмәт әйтмәдем, бу кешегә рәхмәт әйттермәдем. Шуңа күрә мин үземә менә этикет йөзеннән мин искә төшерәм дә, формаль булса да әйтәм. Менә шундый момент. Үземне тәрбияли башладым әйтергә, чөнки мин онтам. Менә шундый моментта бар. Мин кайбер чакта студентларга да рәхмәт әйтәм. Кайбер чакта студентларга да рәхмәт әйтәм. Минем коллега әйтә, "Нигә сиңа рәхмәт әйтәсең?" Әйтәм. Ну, бит әзерләнеп килгән, әйтәм, тырышкан, ясаган, күрсәткән. Бөтен кеше дә алай түгел бит инде, төрле студентлар бар. Үзебез дә студент булдык. Шуңа мин әйтәм, "Рәхмәт әйтәм, тырышып килгәнсез" дип әйткәнем бар. Минемчә рәхмәтле булу кирәк. Формаль булса да. Шуннан да әйтәм бит, кайбер кешеләр шуны көтеп йөри.
Менә мин хәйриядә күп эшләгән волонтер булып йөргәнгә күрә, мин беләм, мен волонтерлыкка барам да, мин эшлим дә китәм. Миңа кирәкми. Кайбер кеше шул рәхмәтне алыр өчен, шул хисне тоер өчен волонтерлыкка килә дә. Аларга җитми, мәсәлән, син молодец, син булдың, син шундый яхшы кеше икәнсең дигән сүзләрне ишетер өчен алар киләләр волонтер булып. Шуңа күрә мин аңладым, менә андый кешеләргә күп итеп, зор итеп, әллә ничә тапкыр искә төшереп, хәтерисеңме, бер ел элек син булган идең дип, менә шулай дип әйтү аларга кирәк икән аңладым. Истә торырга кирәк. Икенче яктан рәхмәт өчен эшләмәскә куштылар бит. Анысы да бар, ләкин Яхшылык шуннан эшләде, диңгезгә ат. башта әйе, шуннан кабык кешеләр шуннан башлана да, аннан соң инде кирип китәләр алар яхшылыкка. Рәхмәт көтмичәдер дип өметләнәм. Беренче тапкыр рәхмәт әйтмәсәләр, монда рәхмәт тә әйтмиләр икән дип үпкәләп китергә мөмкиндер. Шуңа күрә андый кешеләрне әзрәк кенә дип кенә канатларына өреп җибәрәсең инде. Ну, минемчә, ул кешене чыннан да илһамландыра. Менә рәхмәт әйтү, формаль булса да барыбер. Менә рәхмәт хаты тапшыралар бит инде. Мәктәптә дә беренче эшләсәң, әйме? Ну, мен нидер сәйри берләр өчен укып чыкты. Рәхмәт хатлар алган барын кем әйтем дисәм, менә рәхмәт хаты. Ну, сез бит катнаштыгыз, Сен алдыгыз. җыясың ул рәхмәт хатларын, сен куясың аларны. Папкага. Юк, күп чакта әйтәләр, рамка белән бүләк итәләр аларны, әйме? Юк, мин рамкадан салдырам. Миндә рамкалар кирәк булыр әле. Ләкин аларның кирәк булганы бар, көтмәгән чакта. Рәхмәт хатларының. Әйе, ну, мәсәлән, ниндидер формаль әйберләрдә катнашканда, чараларда, нәрсәдәдер шундый таләпләр булганы бар. Дәүләт конкурсларында рәхмәт хатларыгыз Әйе, бар. рәхмәт хатларыгыз кирәк митем. Так, миндә бар бит алар. Митем нәрсә өчен булды әле? Барыбер бөтенсен сканлыйсың да җибәрәсең инде. Конкурс дигәндә мин искә төште, үз телемдә катнаштым бит син, Мәрия ясаган теге елны. Һәм сез җиңдегез, сез дип әйтәм инде, санда ничек Әйе, булдыгыз? команда без 4 кеше. 4 кеше. Нәҗип маҗаралары? Юк, ул Нәҗип дип кенә атала. Нәҗип кенә аталаймы? Син ул геройны үзең уйлап тоттыңмы, я командамы? Юк, аны Фатиха Әмирхан уйлап тапкан. Ярар, син кисәпсең. Фатиха Әмирханның Нәҗибе, әйе. Әйе. Фатиха Әмирханның Нәҗибен сез эшләргә булдыгыз китап итеп. Әйе. Һәм бу Мэриягә ошады да, sizгә ничә сум акча бирделәр алар? 350 мең. Җитәме соң? Юк. Сез каян алдыгыз таныштыгыз? Әзрәк куштык. Үзегез куштыгыз? Менә бит каян табыла шундый кешеләр? Ничек сез үзегез шулай теге үзегез дә әзер акчагызны бирергә, проект эшләнеп бетсен өчен, нәтиҗәсе булсын өчен? Ну, дөресен әйткәндә без анда бирергә теләмәгән идек акчаны үзебезнекен. Ләкин ниндидер төрле сәбәпләр аркасында Ну, менә Регина булган үсә. монда, Регина әйтте, кагаз бәясе артты да, ди. Әйе. Бетте дә шуны белән шул, ди. Ну, минем типографиядан килгән мәсәлән смета 2 тапкырга артты. Булай да арта бит инде ул. Ләкин менә яңа елдан соң тапшырдык да без, һәм ул 2 тапкыр артты. Шуңа күрә, ну, булдырылганча эшләдек инде. Сездән чыга инде ул китабыгыз, Кайчан була Әйе. презентациясе? Менә аны бу көннәрдә билгелибез кайчан булачагын. Майда дип тырышабыз инде. Ничек үткәрәсез? Мәсәлән, бармы шундый ниндидер фикерегез? Менә бит продукт әзер, нәтиҗәсе бар. Моны бит бөтен кеше белергә тиеш дип, ничәмә кешегә җиткерәсегез килә һәм тиражы ничә ул китапның? Аның тиражы кечкенә, 500 данә генә. Презентацияны, ну, безнең классик формат булыр инде ул, классик дип. Традицион без телебез кечкенә күргәзмә ясарга, шул рәсемнәр белән һәм менә команда белән җыелышып, китап турында сөйләргә, күргәзмәне әзрәк күрсәтергә һәм бәлки мастер-класслар ясарбыз. Ну, мин үз ягымнан комикс иллюстрациясе турында, Булат минекен сценарий буенча бәлки ясар. Ну, андый фикер бар. Кайда уздырасыз? Миңа кызык ул нәрсәгә, чөнки мин гел йөрәгем әрни, менә шундый кызык проектлар эшләнде дә, аны менә әйтәм бит, бер 100 кеше белсә, инде без шат, тагын да күбрәк кеше белсен өчен нәрсә эшләргә кирәк микән дигән уй белән яшим мин. Нишләргә кирәк соң безгә шуны тагын да күбрәк кеше. Телевидение килергә тиеш бит инде, СМИлар язарга тиеш. Китапханәдә уздырасызмы соң инде? Без теләгән китапханәдә уздырырга, ләкин анда менә шушы 1-2 айда бик тыгыз җәдвал, анда бөтенләй кирип булмый. Шуңа күрә без уйладык бик озак көтмәскә һәм чыккач та инде ясарга Татар китабы йортында. Һәм анда күргәзмә ясарга да менә зал безгә туры килә, чөнки ул кечкенә. Нәҗипнең иллюстрациялары алып бик теге шундый контрастлы түгел, ул зал анда туры килә аның өчен. Шундый фикер бар инде аны оештырырга. Булай, дөресен әйткәндә, мин үзем дә белмим, ничек анда кешене шул кадәр күп дип җәлеп итәргә, бәлки син безгә консультация бирерсең. Юк, мин әйтәм, үзем дә белмим, ничек татар халкына, ул бит әле бушка булганда, тагын да авыррак кешеләрне җыярга.
Аңлыйсыңмы? Әйе, Чөнки яңлыйм. түләнмәгән ул. Түләп кеше түләсә, ул ничектер Теләп бара. теләп бара кебек тоела. Ә монда син бушка булган әйбергә ничек кешенчә анда яшәк булырга тиеш, чәй, тагын нәрсә, пицца, ашамлык белән җәлеп итсәң генә кебек тоела. Чөнки бер мизгелдә уйлый башлыйсың, сезнең өчен эшлибез без моны, сезнең өчен, сез аны күрми дә, белми дә каласыз. 500 дәне әз инде әлбәттә минемчә. Әз бик кечкенә. Бик кечкенә. Ну, без бюджет белән дә шикләнгән идек. Аннан соң, без уйладык 500 булса да чыксын, аннан соң карарбыз, әгәр дә сатылып бетсә, өстәмә аннан соң бастырырбыз дип уйладык. Ә хәзерге язучылар нәшрияттә бастырган китапларын, алар да кичкенә итәргә тырышалар, чөнки китап сатылып алынмаса, барысы да синең яңа китабың чыкмый. Беләсеңме? Синең китабың, менә синең чыккан китабың башта бетергә тиеш, аннан соң гына син яңаны чыгара аласың. Шуңа күрә кешеләр тырыша кичкенә генә тиражлар белән китапларны чыгарырга тырышалар. Гонорар кирәк бит. Китап өчен генә гонорар кирә. Менә шуңа күрә алар язучыларга әзрәк кенә авырак, чөнки чыннан да китап алу дигән мода юк хәзер. Кебек тоела миңа. Элек ничектер менә гел алынадыр ул, менә тибен йөридер, сатып аладыр. Татар китабын әйтәм инде әлбәттә. Ә хәзер менә соңгы сатып алынган китап әтинеке булды бугай. Ләйеп Юранның китабы чыккан иде. Гумнан алдым. Гумда бар бит китап, татар китабы. Әйе. Менә шунда кирип алганымны хәтерлим. Бетте, минем алганым юк татар китабын. Ә син качан соңгы тапкыр алдың? Мин бик яш алган китаплар. Татарчамы? Ну, татарча мин рәсемле китаплар алмыйм менә. Мин күбрәк дигән дидер, анда зураклар өчен, я проза, я шундый нәрсәләр алам. Әнидин бар. Ну, менә соңгысын алган, мәсәлән, Рабит Батулланың Сипкеле әкият дигән җыентыгын. Ну, менә шундый китаплар алам мин күбрәк. Ә былай рәсемле китапларны сирәгрәк алам. Ну, беренчедән минем бит тегене ул эш белән дә бәйле булгач, мин аны теге үземә кызык булганнарын сайлыйм. Мәсәлән, график ягыннан, тагын мәсәләр, миндер сирәк китапларны кайтарта алам. Менә шулайрак. Былай теге балалар китапларын балага аласың бит инде, мәсәлән, рәсемле булса. Ә минем улым, мәсәлән, күбрәк энциклопедиялар ярата, шундый нәрсәләр. Алар татарча юк. Алар татарча юк, һәм аларны минемчә чыгарга да кирәк, чөнки алар конкурент була алмыйлар. Чөнки русча инде шундый шәп энциклопедиялар бар һәм инглиз телендә дә. Ну, аны татарча нәрсәгә чыгарга соң, мин бик аңлап та бетермим. Татар телендә укыр өчен юкмы? Алар барыбер Тәрҗемә итсәң дә. Тәрҗемә итсәң дә, минемчә ул бәлки кирәкмидер аны тәрҗемә итәргә. Чөнки мәсәлән, динозаврлар турында китап чыгарасың син. Кызык бит, мин татарча укырым динозаврлар турында булса. Ә мин бер иске китап күргән идем, 80нче елларда чыккан микән, динозаврлар турында. Һәм ул проза рәвешендә язылган, шундый шәп. Менә андыйны тәрҗемә итсәң, кызык булыр иде. Ә мәсәлән, энциклопедияны минемчә тәрҗемә итәргә кирәкми, чөнки анда берничә текст юк дияргә була. Балалар энциклопедиясе ул рәсемнәрдән генә тора гадәттә. Һәм анда бу динозавр, ул булай эшләгән, моны ашаган, аннан байтырган. Анда теге ниндидер сюжетта бернәрсә дә юк бит инде. Аннан соң, ну мин мәсәлән үземнең улымнан карап теге әйтәм, теге татарча нәрсә укыйсың? Тел байлыгын арттырырга бит инде. Шуңа күрә минемчә энциклопедия бу максатка бик туры килми. Аны энциклопедия диештем, ничектер ул я познаю мир серия китапларын искә төшә дә миңа. Мин аны яратадырым, кичәчәктә бит китапларда бар. Ну, текстлардан гына тора. Әйе. Менә андый энциклопедия татарчага тәрҗемә иткән булса, мин аны рәхәтләнеп хәзер укырым. Андыйлар рус телендә дә юк. Хәзер күбрәк рәсемгә бит нигезләнгән. Ну, клиповое мышление барыбер кешеләр күп әйберне рәсем аркылы итәләр информацияны. Ну, начар да түгел, ул Юк, шулай вакыт үзгәрә, үзеннән үзе шулай, әйе. Ә менә әгәр дә чыннан да кызыклы проза чыкса татарча балалар өчен, мин рәхәтләнеп укыр идем. Мәсәлән, без бер көн укыган китап Джеральд Даррелл дигән шундый натуралист булган. Без кичкенә чакта бар иде аның китаплары. Ул балалар өчен китаплар язган һәм без аның динозаврлар иленә сәяхәт, путешествие в страну динозавров дигән китабын укыдык. Ул динозаврлар турында проза. Ул анда балалар җыелалар да, нидер бабай белән очып китәләр, динозаврлар чорына, кемдер коткаралар анда. Ул тәрҗемә рус теленә, ләкин ул шундый начар тәрҗемә дөресен әйткәндә. Ләкин аны укырга барыбер кызык сюжеты аркасында. Менә әгәр дә шундый китап булса татарча, менә ул минемчә кызык булыр иде һәм файдалы булыр иде укырга да. Теге тел байлыгын да үстерергә, аның өчен анда сюжеты кызык, менә анда кирип китеп укырга була. Энциклопедия булса, ул барыбер андый максатка ирешмисең ананда. Ну, энциклопедия укыдың, син нәрсә тел байлыгы үстем. Мин мәсәлән инглизчә энциклопедия бар, мен берсе дә хәтерләмим. Барыбер теге рәсемнәре истә кала, нидер теге фактлар
китаплары кала да инде. Аның максаты да шул китапның. Салават күпере менә шәп журнал иде мәсәлән, татарча шәп журнал чыкса, безнең кечкенә чактагы Салават күпере кебек. Менә мин Хәзерге Салават күперсен син аны укымыйсың, карамыйсың, име? Мин аны карыйм сирәк кенә, ләкин менә синең әтиң эшләгән вакыттагы Салават күпере, ул менә минемчә шундый супер формат. Мин инглиз телендә бер журнал кайтартканым бар балалар өчен. Ул атала Анарак дип, һәм аны бер хатын-кыз үзе уйлап чыгарган. Мин аның турында ничек белдем? Болоньяда китап фестивалендә булганда, анда аның мастер-классы булган инде, һәм ул шул журнал турында сөйләде. Ул менә барганда кибеткә, менә безнең магнит кебек кибеткә, һәм баласына эзләгән бер кызыклы журнал. Анда коточкыч менә шундай теге төрле төсләр, бернәрсә аңлашылмый, нәрсә турында бернәрсә аңлашылмый, теге тематикасы юк. Сатыр өчен генә ясалган бик күп шундай журналлар. Теге әлбәттә ул кызыклы, теге күңел ачыр өчен андан сидер чиштем, буядым, бетте. Менә утырып рәхәтләнеп укый торган журнал тапмаган инде ул. Һәм үзе чыгарга уйлаган. Шуннан да кызык журнал. Аның һәрбер журналның үзенең темасы бар. Менә элек Салават күпере кебек инде. Мәсәлән, бездә бар тема гөмбәләр турында. Һәм анда ул гөмбәләр белән нәрсә генә эшләмиләр инде. Анда беренчедән аның теле кызык. Шундай гади, ләкин кызыклы итеп язылган. Мәсәлән, анда гөмбәләрдән интервью алалар. Һәм һәрбер гөмбә үзе турында сөйли. Мин дөньядагы иң агылы гөмбә. Мине күрсәң, моннан китеп барырга кирәк. Менә шундай кызык форматта. Аны укыйсың һәм шуннан да балага истә кала торган шундай кызыклы текстлар инде. Һәм менә шул анда уеннар да бар, зур текстлар да бар, нидер әсәрләр дә бар. Һәм ул аны менә үзлектән ясый башлаган. Хәзер инде аның командасы бар. Һәм менә дөньядагы иллюстраторларның бик күбесе шунда кирип, менә шуңа иллюстрациялар ясарга телиләр чын күңелдән. Анда 3 тиенгә булса да, чөнки ул чыннан да менә кызык продукт ясаган. Һәм хәзер аның әле бар Dot дигән тагын бер тармагы. Ансы бик кечкенәләр өчен журнал. Анда шундай гади рәсемнәр. Ул теге бик укымый торган балалар өчен, менә теге яңа гына китап белән таныша торганнар өчен. Анда шундай гади персонажлар, шундай кызыклы. Һәм менә мин теге өйдә бер чакта укытырым, кечкенә чактагы китапларны. Әниләргә кайткач менә без кечкенә чактагы Салават күпере, ул да менә бер дә ким түгел. Анда шундый катлаулы темаларга текстлар бар. Мәсәлән, Кубратхан нәрсә эшләгән, менә андый текстны хәзер күз алдына да китерә алмыйм, әйме? Анда бик җитди темалар, анда бик кызык мәзәкләр дә бар. Менә шуннан да менә кычкырып көлә торган инде, әйме? Һәм ул ничектер теге балалар күңелен аңлап эшләнгән инде, балалар күңелен күреп эшләнгән. Менә шундай иң нәрсәсе миңа ошаган нәрсәсе, менә бу Анаракныкы да, анасы менә без кечкенә чактагы Салават күперендә ул чыннан да менә комплекслы эшләнгән. Менә бер журналны аласың, ул үзе тулаем бер китап кебек, һәм аны рәхәтләнеп укыйсың инде. Иллюстрацияларымы аның, текстларымы, төзелеше, нәрсә-нәрсәтеннән нәрсә бара. Мин аны хәтта профессиональ яктан да карыйм инде. Миңа менә чыннан да ул шундый шедевр кебек тоела инде. Ул шәп. Хәзер менә син әйттең дә, безнең бакчада җыелган ул китап журналлар. Бакчага төшеп яңадан аласы килеп китте. Октарнасы килде. Мин хәзерге Салават күперен бер дә хурламыйм. Аның үзенең аудиториясе бар. Ул башка журнал хәзер. Башка төрле. Аның исеме шул, ә менә ул чактагысы ул икенче төрле журнал. Шуңа күрә Ләбип абыйларымга күп рәхмәтләремне белдерәм. Икерәдән әти яратан диюларын. Кайнатма. Дуслар, Туаттар милли проектларын булдыру җиңел эш түгел, ләкин сез безгә булыша аласыз. Сезнең өчен Бусида аккаунт ачтык. Видео астында сылтама булачак, шуннан узып, сез безгә матди яктан ярдәм итә аласыз. Кара да гүзәл. Син юрауларга ничек карыйсың? Мин аларга ышанмыйм, но мин кызык өчен йөрим. Китапта йөрисеңме син? Китап белән йөрисеңме? Я ничек? Төрлечә, аны китапта да юраганым бар. Минем кулыма китап ләгә икән, беренче җитеп мин любой сорауга, мин аны теге знак итеп кенә кабул итәм. Теге яхшыга, гел яхшыга юрарга тырышам мин, чөнки юрау булса, ул гел яхшыга булырга тиеш минемчә. Начарга булырга тиеш түгел. Дөрес инде, Әйе. Позитив фикерләү. Әйе. Шуңа күрә без синең белән дә хәзер юрап алачакбыз. Безнең хәзер яңа формат юрауның ул да булса, ягъни music label'ның 5 җырын алабыз да. Син шу 5 җырдан берсен сайлап аласың. Һәм минутын һәм секундын әйтеп, без син биргән сорауга җавап табабыз җырда. Менә. Һәм син әйтәм 5 җырны һәм берсен сайлап аласың, яме? Ә син параллель рәвештә сорауны да уйлыйдыр. Мин уйладым. Уйладыңмы инде? Әйе. Әзерләнеп килгән. Юк, мин яңа гына чардым. Так. Туй күлмәге, Сәйит Алур, Хомай, Зәринә һәм Masterpiece.
Хис, Элина белән Уртик Фәүзиянең Галәмчегем һәм Эльмира Калимулланың Язлар дигән җыры. Кайсы сен күрә кеше? Әйдә хис. Хис, яхшы. 3:51. 3 3 минут та 51 секунд. Сорауны хәзер әйтергәме? Әйе. Мин кайчан диссертациямны яклап чыгам? Ну, әйдә бу елны. Тукта әле, менә бит юрарга кирәк. Юк, мин сиңа әйт. Аны барыр сиңа эшлисе бит, барыр эшлисе. Яра, әйдә вакытын әйт һәм секундын. 2:55. 2:55. Кайчан Гүзәл Гарипова диссертациясын яклыймы? Тыңлыйбыз. Бу кыш көне дигән сүзме? Әйе. Һәм аннан качып булмас диде. Кыш көне, короче. Әйе, кыш көне. Әйе, әйтәм бит инде. Кыш көне ул кайчан була соң инде? Бузлы көндә дидең син? Әйе. Ноябрь, декабрь булып чыга инде, әйме? Ярыймы соң шул вакытта бирергә Ярыйдыр инде, әйе. Әнди темага? Совет архитектурасы. Конструктивизм. Юк, ну, якын. Эшчеләр яшәгән шәһәрчекләр турында. Айн Рэнд источник укыганы бармы синең? Әйе. Ышыймы сиңа? Юк? Ну, нейтраль. Нейтраль? Әйе. Миңа шундый ошаган китап, мин бүтән кешегә әйтәм, кем архитектура белән кызыксына, Айн Рэнд источник вообще әйтәм, супер, мин шундый яратып укыдым аны миңа. Шуннан соң китте минем мәхәббәт, Атлантлар да китте, шуннан соң гына беренче китап источник иде. Ярар, Гүзәл, рәхмәт сиңа. Рәхмәт сиңа чакырганы. Кайнатма.